Физкультура һәм спортны үстерүгә, яңа чемпионнар тәрбияләүгә, сәламәт яшәү рәвешен пропагандалауга җирлегебездә зур игътибар бирелә. Үзәктә урнашкан барлык спорт объектлары да райондашларыбызга үз сәламәтлекләрен кайгыртуга ярдәм итә. Мөслимлеләр булган мөмкинлекләрдән яратып файдалана. Спорт белән шөгыльләнергә вакыт бик калмый, шулай да инде күнегүләр ясарга тырышам. Җәяү йөрүдә бик файдалы. Көндә инде хотя бы бер ярты сәгать, 10 мең адым диләр инде. Көнгә 10 мең адым ясасаң, сәламәтлек өчен бу инде бик уңай. Спорт белән шөгыльләнергә безнең районда бөтен шартлар тудырылган. Теләге булган һәрбер кеше инде вакытта спорт белән шөгыльләнә ала. Шәхсән миңа калган килгәндә инде спорт белән шөгыльләнгәнем юк. Әлбәттә, бар әйбер үзебездән генә тора. Теләгән вакытын дөрес белә белсәң, спорт белән шөгыльләнергә кирәк. Чөнки сәламәтлек ул безнең кулда. Для спорта, конечно, находится время. Не всегда, конечно, то, что хочется, но стараюсь, конечно. Даже если не побегать и попрыгать, то во всяком случае походить, погулять. Особенно спускаемся на набережную. Там светло, хорошо. Есть где погулять. Җәяү йөрибез күбрәк. Шөгыльләнәбез, йога белән инде. Иң беренче нервларны тынычландыра. Кешенең үзенең эчке теге янып йөргән кешеләрнең негативларын алып ташлый. Аннан соң йога белән шөгыльләнгәч инде дөнья карашың да үзгәрә, тынычрак карыйсың, кеше белән мәсәлән мөгамәләдә. Райондашларыбыз спортка битараф түгел, велосипедта йөрүчеләр, йога белән шөгыльләнүчеләр дә әз түгел. Бер-берсеннән күреп спорт дөньясына тартылганнарның да шактый булуы сөендерә. Кыш көннәрендә шосаңгы, хоккей, иң әйбәте. Җәйгә сәпит, маша бензин күбрәк. Аблай сәпит җиңел, рәхәт, физкультурага бер файдалы. Җәй көне иң әйбәте велосипед инде. Элекке заманда шөгыльләнә идек, но хәзер уже теге яшь үзенекен итә. 76 яшь белән барганда уже бик шөгыльләнәсе килми, дөресен генә әйткәндә. Вежда йөридек. Әле соңгы берничә ел элек кенә туктадык. Урамда прогулкада йөрибез рәхәтләнеп. Без инде гаиләбез белән чыннан да спорт белән шөгыльләнәбез. Җәй көне инде без велосипедларда йөрибез. Кыш көне вакыт булганда чаңгыга чыгабыз. Спорт инде сәламәтлек, шөгыльләнергә кирәк дип уйлыйм. На велосипеде постоянно. Хочу и вот шабашу постоянно. Вот спорт. На леса лезешь там на самый верх. Там как бы постоянно на ногах бегаешь, ноги разминаешь. Вот и спорт. От работы до работы вот езжу там. В день, километра 3-4 проезжаю. Вот. На шабашке тоже езжу, тоже на велосипеде. Километраж наматывается. Спорт кешедә түземлек һәм чыдамлык тәрбияли, төшенкелеккә бирелмәскә өйрәтә. Спорт белән шөгыльләнү ихтыяр көче булдыра ди райондашларыбыз. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.